Хайырлы кеш, тур эфирда яңалықтар шығарылышы, сіздің білен Рузилим Галимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Сүйінбике проспектін түзіклендіру дәуам ете. Ремонт проблемаларны хәл итәчәк Гүзәл Шихапова ашыклады. Шолыда балалар бақшалары ашылышқа әзірме. Бүгінгі күнде аларда нинди эшләр башкарыла. Яңа ашылышак берничә балалар бақшасында Ләйсән Ханова булып кайтты. Пенсионерларга, алар кешеләргә бирергә кирәкми бер кайда. Шоллы ишек алларына микроавтобуслар белән чыгып эшлиләр. Пенсия фонды идарәсе яңа социаль проект игълан итте. Biz indi armiya saflarına ketirge улыбызна мектеп йылларынан ук әзерләдек. Яшьтән ук армияга бара кирәк дигән рухта тәрбияләнгәннәр. Шоллы егетләре диңгез флотында хезмәт итәчәкләр. Авыз ачу ашына 200-гә якын мөселман җыелды. Шоллда шәһәр күләм ифтар мәҗлесе узды. Сүйінбике проспектында түзіклендіру экваторға якынлаша. Капиталь ремонт кысаларында 14 чакрым юлны сафка кертәчәкләр. Бу максатка республика бюджетыннан 660 миллион сум акча бүленде. Биредә шулай ук яңгыр кыюларын тукталыш яннарында түзекләндерәчәкләр, яңа павильоннар, светофорлар урнаштырачаклар. Юллардагы кайбер бурылышлар да киңәйтелде. Ремонт шәһәрдәшләргә нинди проблемаларны чишергә ярдәм итер? Хәбәрчебез ачыклады. Сүйінбике проспектында ремонт башкаруына шәһәрдәшләр күптән көтте. Җәяүлеләр түзекләндерүдән соң тукталыш яннары да, юл аша чыгу урыннары да тәртиптә булыр дип өметләнә. Бу юлдан үткәндә безнең үкшәләр сына язган чаклары бар иде. Бик күп чокыр-чакырлар күп иде. Монда әлбәттә ремонт күптәннән кирәк иде инде. У меня сын, как говорится, водитель автомобиля. Минем улым машинада йөри, барлык машина йөртүчеләр шат инде. Тынычлык проспектын түзекләндерәләр, Сүйінбике кайсы ягы белән ким. Автобуста секретейді, и юл бик шундай ямсыз булган ие. Хәзер менә шундай яңа матур бик әйбәт булган. Машина йөртүчеләр еш кына Сүйінбике проспектын урап узган. Игътибарсыз шоферлар тегәрмәч резиналарын еш алмаштырган. Шуңа күрә Сүйінбике проспектыннан һәр чокырны яхшы белүчеләр генә йөри ала ди машина йөртүчеләр. Я больше по миру езжу. Күбрәк Тынычлык проспектыннан йөрим, айырмасы җир белән күк арасы кебек. Әллә кайчан ремонт кирәк иде. Покрытие надо было просто поменять. Юлның иске катламын алмаштырырга кирәк иде инде, чокырлар бар иде. Яхшы юлда йөрү әйбәт. Она была разбита, скажем так, в районе УВД. Юл Биляева һәм Вахитов проспектлары киселешендә җимерек иде. Ремонт кирәк, шулманнан да чират җитсен иде. Бүген эшчеләр Хәсән Туфан һәм Вахитов проспектлары аралыгында төзекләндерү эшләре алып бара. Биляевага кадәр юл әзер диярлек. Биредә бары тик юл билгеләрен урнаштырасы һәм тукталыш яннарын төзекләндерәсе калган. Работы выполнены по устройству асфальтобетонного покрытия порядка 40%. Асфальт-бетон катламын җәю 40%-ка тәмам. Борт ташларында 40%-ка алмаштырдык. Асфальтның иске катлама 95%-ка башкарылган. Юлчылар 2 сменада эшли. Сүйінбике проспектын төзекләндерү 30 августка кадәр тәмамланырга тиеш. Һава торышы комачауламый ди эшчеләр. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Шаулы ТВ, яңалыклар. Балалар бакчаларында кызу эш кайный. Төзүчеләр тиз арада учреждениеләрне куллануга тапшырырга тиеш. Аларның икесе нәниләрне кабулда итә башлады. Ләкин булай ашыгу технологияләр бозылуга китермәсме? Әйтик, Шоллы бизәкләре бакчасында яңгырлар аркасында түбәдән су үтте. Аны кабат төзәтергә туры килде. Хәбәрчебез Ләйсән Ханова яңа бакчаларның берничәсендә булып сорауга җавап эзләде. 13-нче комплекстагы Йолдызчык балалар бакчасы 240 баланы кабул итәчәк. Бакчаны башта августта төзеп бетерү бурычы куелган, хәзер срокны июль ахырына күчергәннәр. Бүгенгә биредә эшләрнең 80-90% башкарылган инде. Общестрой у нас почти уже выполнен объемы. Төп эшләр бетте дияргә була. Хәзер сантехника, электрика урнаштырыла, яктырткычлар куела, техник эшләр дә төгәлләнеп килә. Бары тик бина өчен моторлыйсы гына кала. Эштә исә эшләр шактый әле. Стеналарны буйлар, алар якты матур төсле булачак. Хәмәрә Кәримова инде 30 елдан артык маляр булып эшли. Шалда күп кенә мәктәп бакчалар, йортларда аның кулы изе бар. Алдан эшләделәр инде 1-2 ай, наверное. Мин әле үзем 3-нче көн атнашым монда. Төсләр менә балаларга ашый торган розовый, сары, зәңгәр, яркий төсләр инде. Без пока 7-дән 4-кә хәтле якшәмбе белән шимбә көн эшләтәләр инде. Быел сафка басачак балалар бакчалары барысы да бассейнлы булачак. Йолдызчыкта аны монтажлылар гына әле, әмма Шоллы бизәкләре бакчасында ул инде нәниләрне көтә. Әлеге учреждение республикада беренчеләрдән булып кулланылышка тапшырылды. Дөрес яңгырлар вакытында сынауны уза алмады. Түбәдән су үтте. Подрядчы оешмаганы кабат эшләргә туры килде. Хәзерге көнгә безнең түбәдәге
проблемалар решаться ителә. Безгә килеп чыккан суларны малярлар, строительләр аны рәткә китереп баралар. Безнең тәрбиячеләр чистартып, җыештырып, балаларга уйный торган җирне рәткә кертеп баралар. Бакча яр буе микрорайонында яшәүче балалар өчен исәпләнгән. 75 бала адаптация чорын үтә башлаган инде. Алар бакчага 3-4 сәгатькә килә. Көн буена калу телекләре дә бар. Тик шеф-пешекче булмау сәбәпле әлеге ашхана эшләми. Проблеманы алдагы атнада хәл итәргә шандыралар. Все устраивает нас в этом садике, красивый. Бу бакчада барысы да ошый, матур заманча. Улыбыз бирегә йөриячәк. Бала туганнан бирле бакча көттек дияргә була. Хәзер ачылышын көтәбез. Июньдә үк була дип ышандырганнар иде. Рәсми ачылыш 6 июльгә билгеләнгән. Бүген бакчада аңа әзерлек бара. Чалу бизәкләре һәм юлдышчыктан тыш быел яңа бакчалар 58 һәм 65 комплексларда Кызыл Чаллы һәм Мәләкә Сарьяга микрорайоннарында да ачыла. 6 балалар бакчасы 1480 баланы урыннар белән тәэмин итәчәк. Бүген инде Чаллыда 3 яшьлек балаларның барысы да урыннар белән тәэмин ителгән. Хәзер инде башка бурыч куела. Яшь ярымнан алып 3 яшькә кадәрге нәниләрне бакчалы итү. Ләйсән Ханова, Илнар Харисов, яңалыклар. Әміне мошенниклар телефон ашы халыкны алдауның яңа суларын уйлап таба. Хәзер алар таксистларны җинаять кылуда арадашчы итеп файдалана башлады. Таксистлар үзләре бу хакта берни дә белми. Соңгы атна эчендә генә Чаллыда 5 шундый очрак теркәлде. Телефон алдау усулары турында белмәгән кеше юктыр, әмма алданып, үз акчаларыннан колак кагучылар саны артагына. Гадәттә мошенниклар кесе телефонны шалтыратып, әңгәмәдәшенең туганының юл һәлакәтенә эләгүе турында әйтә, аны төрмәдән саклап калу өчен акча таләп итәләр. Это чистой воды обман. Вы, пожалуйста, это поймите. Вы положите трубку и позвоните своему родственнику, сыну, зятю, сестре, маме и так далее. Мошенниклар хәйлә суларын яңартып кына тора, хәзер аферистлар таксистларын да җәлеп итә. Мошенниклар аларга шылтыратып туганнарыннан акча алуларын сорый, имеш үзе бара алмый. Таксистлар риза булса, алган акчаларны кәрәзле телефон номерына яки исәп счетына күчерүен сорыйлар. Если бы тот или иной... Такси йөртүчеләргә мөрәҗәгать итәсем килә, алар үз вазифаларын гына үтәсеннәр иде, шылтыратып сәер хезмәт күрсәтергә сораучылар белән аралашмасыннар. Бу очракта таксистлар җинаятьчеләрнең арадашчысына әйләнә. Моның өчен җинаять җаваплыгы каралган. Бүген брифингта журналистлардан кала таксистлар үзләре дә чакырылу иде. Барлыгы 60-ка якын такси йөртүче һәм таксомотор оешма җитәкчесе килергә тиеш иде, әмма берсе дә булмады. Билгесез сәбәпләр аркасында килүне кирәк дип тапмаганнар. Айгөл Юнусова, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллыда мобиль офис эшли башлады. Бу пенсия фонды идарәсенең яңа социаль проекты. 16-да 15 йортында яшәүчеләр микроавтобусның ишек алдына килеп эшләвен беренче булып бәяләде. Пенсияләренә кагылышлы сорауларына җавап та алды. Очрашуда идарә башлыгы үзе дә катнашты. У меня специалист с ноутбуками. У нас сегодня... Белгечләр ноутбуклар белән чыкты. Без федераль базадан бөтен мәгълүматны күрә алабыз. Пенсионерларга тулы консультация бирү мөмкинлегебез дә бар. Бу күчмә кабул итүләр нинди проблемалар барлыгын ачыкларга булышачак. Мобиль офис эш көннәрендә кичке 4-тән 7-гә кадәр хезмәт күрсәтәчәк. Киләсе очрашу 7 июльдә 17 комплекста булачак. Шәһәрдәшләргә офиска барып йөрергә кирәкми. Бу бигрәк тә өлкәннәр һәм инвалидлар өчен мөһим. Мондай хәлләр булмады инде. Ну вот рахмат, монда вот пенсионерларга, алар кешеләргә бирергә кирәкми бер кайда. Инде кирәк вопрослар, шуны задавать итәләр инде. Ну, вот өзім да школа пенсия чыгам, өзімнің вопросларына решать иттім монда. Хәзергә реклама бүленәбез, ул бик тиз узар, безнең телеканалда калыгыз. Без инде армия сафларына китергә улыбызны мәктәп йылларыннан ук әзерләдек. Яшьтән ук армияга бара кирәк дигән рухта тәрбияләнгәннәр. Чаллы егетләре диңгез флотында хезмәт итәчәкләр. Авыз ачу ашына 200-гә якын мөселман җыелды. Чаллыда шәһәр күләм ифтар мәҗлесе узды. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510-й павильон. Телефон 20 13 19. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 29 июня по 5 июля. ДК «КамАЗ».
Фирма «Подряд» предлагает современные коттеджи с земельным участком и коммуникациями от 2,5 миллионов рублей, а также участки земли от 40 тысяч рублей за сотку. Коттеджный поселок Новая Суровка в 5 минутах езды от города. Звоните сейчас 36 12 13. Бутик дизайнерской одежды от Риммы Алямовой. Женственные платья из итальянских и турецких тканей с авторским принтом. Одежда, подчеркивающая скромность и целомудрие. Для женщин, желающих одеваться современно и со вкусом. Бутик Римма Алямова. ТЦ Палитра, 2 этаж, павильон 19. Дом национальной кухни Ашсу приглашает провести свадьбы, юбилеи и корпоративы в большом красивом зале торжеств на 300 персон в центре нового города. Дом национальной кухни Ашсу. Новый город 101. Телефон 39 68 66. Hürmetli din kardeşler, Halal Center sizni izgi Ramazan ayı bilan qutlay hem o'zine chaqira. Birida diniy adabiyot, halal kosmetika, parfümeriya, oziq-tuliq hem musulmonlar uchun kiyimlar taqdim etiladi. Halal Center, Yangi shahar 27-09A. Ramazan oyi muborak bo'lsin. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Яңалқар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. Банклар кулланучылар кредиты буенча ставкаларны киметте. Закон нигезендә хәзер иң күп дигәнне 57,3%-ны тәшкил итәргә тиеш. 1 июльдән кулланучылар кредиты турында законга үзгәрешләр кертелде. Ул банкларга кулланучы кооперативларына, микрофинанс оешмалары һәм ломбардларга кагыла. Үзәк банкның бу чикләүләре 2015 елның 1 гыйнварыннан гамәлгә кергә тиеш иде. Ләкин кризис булу сәбәпле ул 1 июльгә кадәр кичектерелде. Займ яисә бурычы акча биреп торучы оешмаларга ставкаларны арттырган очракта җавап бирергә туры киләчәк. 300 мең сумга кадәр штраф та каралган. Кагыйдәләрне берничә тапкыр бузган һәм аеруча зур зыян китергән банклар хәтта лицензиясендә калырга мөмкин. Шәһәрнең Үзәк районы хәрби комиссариатына Севастопольдан водолазлар әзерли торган батальон бергә чекилде. Очрашуда Кара диңгез флоты вәкилләре, шәһәрнең баш хәрби комиссары, хезмәткә чакырылучылар һәм аларның әтияниләре катнашты. Илдар һәм Ленар Гайфетдиновлар бер туганнар, алар икесе дә Кара диңгез флотында хезмәт иткән. 1 ел айырма белән икесе дә бер үк частька эләккән. Илдар хәрби хезмәттән кичә генә әйләнеп кайтты. Были боевые выходы в море. Без диңгезгә чыга идек. Мин 4 тапкыр диңгездә булдым. Кипр, Сирия, Мисыр, Франция кебек илләрдә булдым. Бик ошады, барысына да бирде хезмәт итәргә киңәш итәм. Очень понравилось, очень было здорово. Братом я сейчас очень сильно горжусь, молодец. Мин энем белән горурланам, ул зур батырлык кылды. Диңгез флотында хезмәт итеп исән-имин туган өйгә кайтты. Очрашуда әтияниләрдә, офицерларда, хәрби хезмәткә чакырылучыларда үз фикерен җиткерде. Севастопольдан килгән командирлар чаллы хәрбиләре хакында бары тик уңай фикердә. Подготовка до военная. Хәрби хезмәт алдыннан мәктәпләрдә алып барылган әзерлек югары баскычларга күтәрелергә мөмкинлек бирә. Барысы да зачетларын биреп бара, тел-теш тидерерлек түгел. Эдуард Мөхәммәтшин очрашуга әнисе белән килгән, бик тиздән ул хәрби хезмәткә китәчәк, үзенә иптәшләр дә табып өлгергән. Бу Челнинская команда. Чаллыдан айрым команда була, берсе белән танышып дуслаштым да инде, бары бер җиңелрәк булачак.
Biz инде армия сафларына кетергә улыбызны мәктәп елларыннан ук әзерләдек, чөнки ул безнең чынлап та һәр вакытында барды. Кайчан гына безне военный комиссариат чакырмасын, ул бер вакытта соңга калмыйча әйтелгән көндә килде. Һәм без аны яшьтән үк шушы рухта тәрбияләдек. Армия сафларының кирәк икәнен, ул инде безнең әти-бабаларыбызда кайсы гына булмасын, барсы да хезмәт иткәннәр. Булачак хәрбиләрнең берсе дә Кара диңгез флотына баруына үкенми, инде иртәгә алар юлга кузгалачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Шалы ТВ, яңалыклар. Бүгін Шалда мировой судьялар үшін яңа бина ачылды. Ол 39-да 7 йортында орнашқан. Түзеклендіруге барысы 5 миллион сум акча тотылды. Шалда мировой судьялар үшін бина ачылу республика программасы кысаларында башкарылды. Демәк, судта каралган эшләр уңайлы бүлмәләрдә узачак, яхшы атмосфера хөкем сөрәчәк. Республика җитәкчелеге тарафыннан бу мәсьәләгә зур игътибар бирелә. Алар нинди шартларда эшли, гражданнарны нинди бинада кабул итә, бу зур әһәмияткә ия. Рамазан айы рубрикасы кысаларында ислам дөньясы яңалыклары белән таныштыруны дәвам итәбез. Рубриканың мәгълүмати партнеры дизайнер Римма Алямовадан үз киемнәре һәм подряд төзелеш оешмасы. Шалда шәһәр күләм ифтар мәҗлесе узды. Ул Шаллы мөхтәсибәте тарафыннан оештырылды. Авыз ачу ашына шәһәрнең имамнары, җитәкчеләре, барлыгы 200-гә якын мөселман җыелды. Ифтар мәҗлесенә Казаннан Татарстан мөфти урынбасары Рөстәм Минхәйдәр улы Хәйруллин килде. Әйтүенчә, башкалада да көн саен авыз ачулар оештырыла. Иң зур ифтар мәҗлесе 26 июньдә Казан Арена стадионында үтте. Анда 5000-гә якын кеше катнашты. Рамазан, специфик Рамазан нәрсәдән чөнки ин озын көннәр, ләкин мәчетләр, ничек Шаллыда да, Казанда да шыгрым тулы, олылар да, яшьләр дә бөтенесе берләшеп Раббыбыз Аллага гыйбадәт итәләр. Ифтар мәҗлесендә шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәхдиев та катнашты. Рамазан аенда шәһәрдә яхшы проектлар тормышка аша. Балалар бакчалары, юллар төзелә дип билгеләп үтте ул. Экономика ул бер тормышның бер ягы, бала үстерү, юллар ясау, биналар төзү, ул кешенең постоянно эштә вакыты үтә инде, но менә булай җыелып, сөйләшеп, ул үзебезнең күңелебездә бер якты урын калдырадыр инде. Изге Рамазан аена һәр мөселман өчен мөһимлеге һәм бәрәкәтлеге хакында шәһәр имам хатибы Әлфәс хәзрәт вәгазь тотты. Пәйгамбәрбез әйтте, ике шартлыгы бар, ураза тоту өчен, аның берсе ифтар вакыты җиткәч, авыз ачканда, икенчесе Аллаһ Тәгалә каршына килгәч диде. Әлхәмдүлилләх, сезнең белән инде ифтар вакытына ирешеп киләбез. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Кояш баткач та кичке намазга чакырып азан яңгырады. Демәк, авыз ачарга вакыт җитте. Мөселманнар өстәл тулы сый-нигъмәтләрдән авыз итте. Авыз ачу мәҗлесендә барлык Шаллы халкына багышлап дугалар укылды. Әлеге чараны оештыруда ярдәм итүчеләргә рәхмәтләр җиткерелде. Фәридә Сабирҗанова, Илназ Тимербаев, Рима Әхмәтова, Шаллы ТВ, яңалыклар. Һәм ураза тотучылар игътибарына, бүген Рамазан аеның 15-нче көне. Иртәгә сәхәр ашу 00 сәгать 50 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20 сәгать 17 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Әмінә бу минутларда КамАЗ мәдәният сарайында КамАЗ футбол клубы уенчыларын бүләкләү тантанасы үтә. Безнең футболчылар узган сезонда Урал Идел буе зонасының 2-нче дивизионында беренче урынны алды. Шул рәвешле алар футбол милли лигасына чыгуны үзләренә тәэмин итте. Бүген КамАЗлар лаеклы алтын медальләрен алачак. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Шаллы ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Мин Рузил Мингалин белән сау булашам. Киләсе очрашларга кадәр.